Әйткәнебезчә, Җәбраил фәрештә пәйгамбәребез янына килеп, нәрсә дип сорады? Я Мухаммад, әхбирни анил ислам. Миңа ислам хакында хәбәр ит әле диде. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям аңлатып биреп, исламның нәрсә икәнен аңлатып биреп, әл-исламу ан ташһада ан ла илаһа иллаллаһ ва анна Мухаммадан расулуллаһ. Без менә моны карап киттек. Ва туқимус салах дип әйтә икенчесе. Исламның икенче бакандасы ва туқимус салах. Менә хәзер шушы бүлеккә кирип китәбез дә инде сезнең белән. Намазны торгызу, намаз уку. Әс-сала дигән гарәп сүзе, татар телендә без намаз дип атыйбыз инде, сыйла сүзеннән ясалган, элемтә бәйләнеш дигәнне аңлата. Намаз ул кулның Аллаһ белән элемтәсе. Чөнки Аллаһ кулы намаз укыганда үзенең Раббысына дәшә һәм аның белән әңгәмә кора. Әбу Хурайраның бер риваятында радияллаһу анху Аллаһның пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям хәбәр иткән шушы сүзләре искә алына. Менә хәзер әйдәгез Әбу Хурайра белән танышып китик әле, машалла. Әбу Хурайра безнең бөек сахабабыз, машалла. Бу безнең сөекле сахабабыз, машалла. Әбу Хурайра кем соң ул Әбу Хурайра? Моның субханалла исемнәрен дә белмибездер. Аллар Султан, тыңлагыз. Әбу Хурайраның һәр өйрәнәбез кем ул? Исемен белергә тиешбез. Әлләмәди человек пауклар тегесен монсынында киндер-миндер әллә кемнәрне беләләр, субханалла. Безнең хакыйкый геройларыбызны белмиләр. Әбу Хурайра. Аның исеме Абдурахман. Абдурахман бин Сахр ад-Дауси. Аллаһ илчесенең саллаллаһу алейһи ва саллям бөек сахабаларыннан берсе. Ул ислам динен якынча һиҗри исәп белән 7нче елда Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейһи ва саллям үлеменә 3 ел кала Хайбар сугышы булган елны кабул итә һәм шул сугышта катнаша. Әбу Хурайра һәр даим Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям янәшәсендә булып, аның хәдисләрен ятлауда зур тарышлык куйган. Ул Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейһи ва саллям хәдисләрен иң күп тапшыручы сахаба буларак билгеле. Галимнәребезнең сүзләре буенча ул Аллаһ илчесеннән 5374 хәдис тапшырган. Әбу Хурайра һиҗри исәп белән 57нче елда Мәдинә шәһәрендә вафат була. Аллаһ аннан разый булсын. Амин. Һәм без сираны үткәндә шулай Әбу Хурайра хакында ялгышмасам сөйләп киттек. Ялгышмасам. Сираны үткәндә мәле. Әле Әбу Хурайраның бер бөек дугасы хакында да без искә алдык. Сира булды бу айт. Яра, нәрсәне алмасын. Әйдә шулай искә төшереп киттек. Мухаммад ибн Сирин шулай дип әйтә. Берсендә миндә Пәйгамбәребез Әбу Хурайра белән төнлә бергә булдык ди. Һәм Әбу Хурайра шундый сүзләр белән дәште. Эй Аллаһ, Әбу Хурайраның гынахларын кичер. Әбу Хурайраның әнисенең гынахларын кичер. Һәм кем Әбу Хурайра өчен һәм аның әнисе өчен дуга кыла, аларның да гынахларын кичер дигән. Мухаммад ибн Сирин әйтә, менә шушы сүзләрдән соң дия, без һәр даим Әбу Хурайра өчен дә һәм аның әнисе өчен дә дуга кылабыз. Дугаларыбызда аларны да искә алабыз, Әбу Хурайраның дугасына эләгер өчен ди. Шуңа күрә менә сез дә мөхтәрәм җәмәгать дуга кылганда әйтеп куйбыз, менә үзебезгә сораганда, эй Аллаһ, Әбу Хурайраның гынахларын кичер һәм аның әнисенең гынахын кичер дип. Чөнки Әбу Хурайра, Әбу изге бәндә, бу әүлия. Әүлия дигәч, аннан дугалар белән дәшеп, аңа табынырга дигән сүз түгел. Әүлия, ягъни Аллаһ Тәгаләнең яраткан сөйкле бәндәсе, машалла. Шанс та күбрәк Аллаһ Тәгалә аның дугасын кабул итүендә. Шуңа күрә үзегезгә сораганда әйтеп куйыгыз шулай: "Эй Аллаһ, Әбу Хурайраның да һәм аның әнисенең дә гынахларын кичер" дип. Әбу Хурайра Пәйгамбәребезнең шушы сүзләрен тапшыра. Бу хадис Имам Муслим китерә 395 номер астында. Аллаһ Тәгалә әйтә, бу кутси хадис: "Мин дуганы, ягъни Фатиха сүрәсен, үзем һәм кулым өчен икегә бүлдем. Һәм кулыма ни сораса шул булыр. Әгәр дә Аллаһ кулы Әлхәмдүлиллаһи Раббил Аламин, барча мактау галәмнәрнең Раббысы, ягъни тәрбиячесе һәм хуҗасы булган Аллаһка тиешле дисә, Аллаһ кулым мине мактады ди.
Менә мөхтәрәм җәмәгать игътибар итегез. Һәрберебез дә Фатиха сүрәсен укый. Фатиха сүрәсен. Менә сез Фатиха сүрәсендә менә исегезгә төшерегез. Менә сез бастыгыз намазга, субханалла. Укый башласыз. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Һәм менә шуннан соң Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Кулым мине мактады ди. Сине искә ала, субханалла, Аллаһ. Әгәр дә Аллаһ кулы, ул рәхмәт иясе, ул рәхимле, ягъни ар-рахманир рахим дисә, Аллаһ кулым мине данлады ди. Әгәр дә Аллаһ кулы Малики яумиддин, ул кыямәт көненең патшасы дисә, Аллаһ кулым мине олылады ди. Әгәр дә Аллаһ кулы Iyяка нәъбуду ва iyяка настаин дисә, без бары сиңа гына гыйбадәт кылабыз һәм бары синнән генә ярдәм сорыйбыз дисә, Аллаһ бу аятның яртысы минем, яртысы кулым өчен һәм кулыма ни сораса шул булыр ди. Әгәр дә Аллаһ кулы иһдина сиратал мустақим сиратал лазина ан'амта алейхим гайрил магдуби алейхим валад-даллин, син безне туры юлга юнәлдер. Ул юл үзең нигъмәтләгән бәндәләрең юлы булсын. Ачуың төшкәннәр һәм адашканнар юлыннан булмасын дисә, Аллаһ бу кулым өчен һәм кулыма ни сораса шул булыр ди. Муслим 395 хадис. Менә ни өчен китердек? Чөнки без сүзебезне башладык. Намаз ул элемтә бәйләнеш дигән сүздән алынган. Сыйлы. Һәм намаз ул кулның Аллаһ белән элемтәсе. Һәм намаз укыганда без үзебезнең Раббыбызга дәшәбез һәм аның белән әңгәмә корабыз. Менә Фатиха сүрәсендә дә без моны күрәбез, машалла. Менә шушы әңгәмә кешенең Раббысы белән булган сөйләшүе хакында уйлан әле, ди Шейх Усаймин рахимахуллаһ. Әмма шуңа да карамастан, әлеге әңгәмә вакытында безнең күбебез йөрәге белән читкә борыла. Йөрәкләрдә ни барлыгын белүче зат белән аралашуына карамастан, намаз укыган вакытта син ул кешенең я уңга, я сулга карап торганын күрәсең. Бу безнең наданлыгыбыз, белемсезлегебез һәм игътибарсызлыгыбыз аркасында ди. Монда асты шәрмәдә шундый сорауда бирелгән, шундый бер киңәш дип әйтик. Намазларын бик тиз укучыларга сорау бирәсе килә. Галәмнәрнең Раббысы булган Аллаһ белән әңгәмәгез кайда соң? Әгәр үзләре белән шул тизлектә сөйләшә калсаң, алар моңа риза булырлар иде микән? Менә шуннан да мөхтәрәм җәмәгать, субханалла. Кайбер мәчетләрдә, субханалла, имам артыннан укыйсың, ярып, тәкбирне әйтеп, шул дуа ал-истифтахны әйтеп бетерәсең, әлхәмдүлилләh дип кенә башлыйсың, субханалла. Имам Аллаһу акбар дип рукуга китеп бара. Машалла, аптырыйсың. Ничек шулай тиз итеп укып була, субханалла? Янәсе, булар Фатиха сүрәсен укымыйлар. Чөнки янәсе әйткән булалар, безнең мәзһәбтә Фатиха сүрәсен укымасаң да була дип әстәгъфирулла. Шулай дип әйтәләр. Абу Ханифа мәзһәбендә Фатиха сүрәсен уку аркан түгел ди. Башка җиңел сүрәләрне укысаң була. Шуңа күрә алар субханалла шул Кәүсәрне укымыйлар микән дигәндә шик туа минем. Чөнки русча әйтсәң, нереально бөтенләй 5 секунд эчендә Фатиха сүрәсе. Әле Фатиханы түр, Фатихадан соң әле өстәп тагын бер сүрә укырга, субханалла. Һәм шул кешеләрдән сорау бирәсе килә, менә китапта язган. Менә кая синең әңгәмәң Аллаһ белән? Кая чабасың син? Әле моның хакында Шейх Усаймин әйтеп бетерә идегез, аның сүзләрен дәвам итәбез. Укыган намазыбыздан файда булсын, үстебездән җаваплылык төшсен өчен, намаз вакытында йөрәкләребезнең безнең белән булуы мәҗбүри булып тора. Чөнки тиешле рәвештә камил итеп башкарылган намаздан гына файда була. Безнең күпләребез Аллаһның инна-ссалата танха анил фахшаи вал мункар дөрестлектә намаз фахиш һәм ярамаган эштән тыеп тора дигән сүзләрне укый. Шуңа карамастан кеше намазын укый, ләкин үзенең йөрәгендә ярамаган эшкә карата шелтә сүзләре тапмый, яки йөрәгенең нинди дә булса изге эшләргә өндәгәнен күрми. Ул кеше намаздан соң үзендә нинди дә булса яңа хис барлыкка килгәнен тоймый. Ягъни, аның йөрәге дулкынланмый да, бер нинди файда да алмый, чөнки аның бу намазы камил түгел. Намаз ике шәһадәт сүзләреннән кала, ислам әркәненең иң бөек әркәне булып санала.
Аллаһ субханаху тааля бу намазны пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи ва саллям бер нинди арадашчысыз фарыз кыла. Һәм бу вакыйга моңа кадәр кеше минмәгән иң бөек җирдә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям өчен иң мактаулы төндә Мигъраҗ төнендә була. Аллаһ субханаху тааля пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи ва саллям тәүлегенә 50 намаз укуны йөкли. Югарыда карап киткән сүзләрдән менә шуларга игътибар шулар игътибарга лаеклы. Беренчедән, намазның фарыз кылынуы ураза, закат яки хаҗның фарыз ителүе төсле булмый. Аллаһ субханаху ва тааля намазны пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи ва саллям бер нинди арадашчысыз турыдан-туры үзе әмер итә. Бу 7 кат күктә була, шулай 7 кат күккә менгәч, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям турыдан-туры Пәйгамбәребез саллаллаһу турыдан-туры Аллаһ белән аралаша. Уларның үзен күрми, әлбәттә, лар арасында нурдан булган хиҗаб була. Һәм менә шунда Аллаһ Тәгалә башка бөтен хөкемнәрне дә Җибраил фәрештә аша ана индерә. Ләкин намаз, бердән-бер гыйбадәт, намазны Аллаһ Тәгалә бер нинди арадашларсыз, хәтта Җибраил фәрештәсез үзе йөкли пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи ва саллям. Икенчедән, без нәрсәгә игътибар итәргә тиеш? Урын ягыннан намаз моңа кадәр кеше минмәгән иң бөек җирдә фарыз кылына. Өченчедән, вакыт ягыннан бу вакыйга пәйгамбәребез өчен иң мактаулы төндә Мигъраҗ төнендә була. Иң мактаулы төн дигәне бу төнне җырлап биеп, бәришләр ашап, салаватлар әйтеп уздыра торган төн дип аңларга кирәк түгел. Ни өчен бу иң мактаулы төн? Чөнки бу зур шундый вакыйга булганга һәм пәйгамбәребез белән шундый зур вакыйга булганга күрә. Мигъраҗ дик, нәрсә соң Мигъраҗ дип карап китик. Мигъраҗ дип Аллаһ илчесенең саллаллаһу алейхи ва саллям күккә күтәрелүен атыйлар. Ул саллаллаһу алейхи ва саллям Иерусалимнан күккә күтәрелә, анда пәйгамбәрләр белән очраша һәм иң югары 7нче күктә Аллаһ белән сөйләшә. Нәкъ шул вакытта Аллаһ мөселманнарга 5 вакыт намазны йөкли. Мигъраҗ белән Исра дигән төшенчәне дә бергә кулланалар. Ягъни Исра ва Мигъраҗ диләр. Шулай бит, Исра һәм Мигъраҗ. Исра ул Мөхәммәд пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям белән булган мөгъҗизаларның берсе. Ул бер төн эчендә Мәккәдән Иерусалимга һәм Иерусалимнан кире Мәккәгә күчерелә. Игътибарга алырга кирәк булган 4нче нәрсә, сан ягына килгәндә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бер намаз белән түгел, 50 намаз уку белән икләтелә. Бу хәл Аллаһның намазны яратканлыгын һәм кулларының һәр даим намаз белән мәшгуль булуларын яратуына ишарә итә. Әмма Аллаһ һәр нәрсәнең дә сәбәбе булуын тели. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһның шушы әмрен алганнан соң һәм ул биргән әмергә буйсынып төшеп барганда, Муса пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям яныннан үтеп китә. Муса саллаллаһу алейхи ва саллям пәйгамбәребездән саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһ синең өммәтеңне нәрсә белән йөкләде дип сорый. Ягъни бу кайда була? Бу күктә төшкәндә инде пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Нәрсә белән йөкләде сезне Аллаһ ди Муса? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям тәүлек арасында 50 мәртәбә намаз уку белән ди. Муса саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһның аңа салаваты булсын, синең өммәтең моны булдыра алмаячак. Минем кешеләр белән муамәлә кылуда сиңа кадәр тәҗрибәм булды, һәм мин Исраил улларыннан газап чиктем. Тагын Раббың янына бар һәм өммәтең өчен җиңеләйтсен дип сора, ди. Исраил улларыннан газапландым диде Муса саллаллаһу алейхи ва саллям. Кем саңлар? Бәну Исраил диләр. Бәну Исраил уллары дигәнне аңлата. Исраил ул Якуб пәйгамбәрнең саллаллаһу алейхи ва саллям кушаматы. Бәну Исраил дигәндә Якуб пәйгамбәрнең нәселе күздә тотыла. Һәм Муса саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, бар ди, Аллаһ Раббыңа мин һәм өммәтең өчен җиңеләйтсен дип сорады. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям яңадан Аллаһ субханаху ва тааля янына китә һәм Аллаһ намазның санын 5-кә кадәр калдырганчы Муса белән Аллаһ арасында берничә мәртәбә йөри. Бу инде хадисның кыскача гына мәгънәсе бирелә. Кем тулырак моның белән танышасы килә, Имам Бухариның җыентыгыннан карасын. 3207 һәм Муслим җыентыгында килә 163 хадис астында. Шулай итеп Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям берничә мәртәбә
Килә Муса янына. Ничә намаз ди? Фәлән намаз йөкләде. Юк, бу күп ди, бар кире мен тагын ди. Тагын китә, кире төшә, күпме намаз? Фәлән намаз бетте. Бу да күп булдыра алмыйсыз. Бар кире Раббыңны, һәм шулай йөри. Һәм соңына инде ничә намаз? 5 намаз ди. Бар тагын ди. Нетәлми ди. Күп ди, йөкле, нетәлмәйчәк халкың ди. Үтә алмаячакны ди. Ләкин пәйгамбәр дә юк, инде мин уялам Аллаһтан ди. Дәвам итә шәйхәймен сүзләр. Ләкин Аллаһ аңа барча мактаулар булсын, үзенең киң рәхмәте, юмартлыгы белән намазларның гамәлдәге саны 5, әмма үлчәүдә булачак саны 50 булачак диде. Менә шушы урында кемдер? Әйе, дөрес, һәрбер гамәл өчендә әҗер 10 мәртәбә арттырып языла бит. Шулай булгач, 5 намаз өчен 50 намаз әҗере була инде дип әйтергә мөмкин. Юк, алай түгел ди Шәйх Уфәймин. Монда сүз кылган бер гамәлнең әҗере 10 мәртәбә артуы хакында түгел, 5 намаз укып 50 намаз укыган кебек булуда. Менә шундан соң инде шушы намазга 10 мәртәбә яки аннан да күбрәк әҗер языла. Әгәр дә монда сүз бары тик әҗернең артуы хакында булса, ул чагында намазның башка төр изге гамәлләрдән бер нинди дә аермасы булмас иде. Чөнки барча башка изге гамәлләр өчен дә әҗер 10 мәртәбә языла. Ә монда алай түгел. 5 намаз өчен 50 намаз укыган төсле буласың, һәм соңыннан шуны 10га тапкырлыйсың. Бу бары тик намазга гына кагыла. Аллаһ аны гамәлләрдә 5, әмма үлчәүдә 50 ди. Бу намазның бөеклегенә күрсәтә. Шуңа күрә дә Аллаһ Субханаһу Тааля үзенең кулларына иртә һәм кичен 5 мәртәбә намаз укуны йөкли. Ягъни син тәүлек эчендә 5 мәртәбә Аллаһ белән аралашырга тиеш. Әгәр дә нинди дә булса кеше көненә 5 мәртәбә патша белән очрашса, бу аның өчен зур дәрәҗә булыр һәм ул аның өчен бик шатланыр иде. Ул мин көненә 5 мәртәбә патша белән утырам дияр иде. Ә син исә көненә ким дигәндә 5 мәртәбә Раббыга һәм галәмнәрнең патшасына дәшәсең. Нигә син моңа шатланмыйсың? Шуңа күрә шушы бөек нигъмәт өчен Аллаһны макта һәм намаз укы. Һәм менә шуны мөхтәрәм җәмәгать, менә исегездә калдыр, менә һәр ястү намазы кирәк иншалла. Менә ястү намазында, менә намаз укыр алдыннан уйлагыз әле. Менә шу алда карап киткән Фатиха сүрәсен искә төшерегез. Аллаһ Тәгалә синең белән әңгәмә бар. Аллаһ сиңа әйтә: "Кулым мине мактады, кулым мине данлады, кулым мине олылады. Һәм сондан кулым ни сораса, ул аңа шул булыр" дип әйтә Субханалла. Һәм Рамадан Субханалла, менә шуннан да, әгәр сиңа менә бүген шалтыратсалар, әйтсәләр: "Всё ди, президент сине Миниханов сине көтә. Турыдан-туры синең белән әңгәмәгә керә, аның янына кил" дип әйтә калса, синең йөрәгең шартлар, Субханалла. Ә монда Субханалла, Аллаһ Субханалла. Син Аллаһ каршына басасың. Син Аллаһка дәшәсең. Һәм шуңа күрә дә Шәйх Усәймин син нигә моның өчен шатланмыйсың ди? Нигә син моңа шатланмыйсың ди? Ә без Субханалла киресенчә качабыз моннан. Намаздан качабыз. Менә шуның хакында уйланым, менә ястү намазын кылганда уйланыгыз, син шатланыгыз Субханалла. Нинди зур дәрәҗәдә син Субханалла, син кем белән аралашасың бит Субханалла. Һәм тагын да шөкер итегез Субханалла. Менә Аллаһ Тәгалә бит сине сайлаган бит Субханалла. Синең яныңда менә Сейдул Истигфар дугасын акырап киткәндә без монда мисал китербез. Югыйсә бит синең әйләнеңдә никадәр синнән дә яхшырак кешеләр бар, синнән дә әхлаклырак кешеләр бар, синнән дә күркәмрәк кешеләр бар. Менә Аллаһ Тәгалә аның йөрәген ачмаган бит исламга, намазга. Килми ул мәчеткә, намазда укымый ул. Ә син үзең беләсең, инде гөнаһлар барлыгын, инде гөнаһлар кылып ятуыңны, әле гөнаһлар уңна Субханалла исеңә төшерәсең, әле куркып та куясыңдар, ничек Аллаһ Тәгалә мине җир йөзендә йөртәм икән дип. Шуңа да карамастан Аллаһ син бер мискинне сайлаган бит Субханалла. Аллаһ бер син мискинне сайлаган Субханалла. Ә син нәрсә эшләдең Аллаһ Тәгалә сине сайлар өчен? Син бер нәрсә дә эшләмәдең. Син кеше алкаш идең. Син кеше наркоман идең. Син кеше кайда куңганыңны белмидең Субханалла. Сиңа просто повезло. Сиңа просто повезло. Прощайтсак. Шуңа күрә дә менә
моңа без Аллаһка шөкер итәргә тиеш менә шушы нәрсә өчен. Һәм менә шушы намазда да без моны уйларга тиеш. Субханалла, кем каршында мин? Кем каршында бассам мин? Нинди сүзләр сине хакында сөйли бит бу Аллаһ хәзер дип. Машалла. Шушы сиңа биргән ниғмәтләр өчен шөкерләр итеп, рәхмәтләр итеп, сәҗдәгә китеп, сәҗдәдә җылап субханалла, сорап Аллаһка мактаулар әйтеп, моны әйтеп бетергә сине субханалла. Шуңа күрә менә нык игътибар итәргә кирәк. Менә Шәйх Утайми шуңа да әйтә, нигә син моңа шатланмыйсың ди? Нигә син моңа шатланмыйсың? Намаз әһелең булган өчен субханалла, мөселман булганың өчен, намаз укый алганың өчен субханалла. Аллаһны макта һәм намаз укы ди. Аллаһның элчесе саллаллаһу алейхи ва саллям Җибраил фәрештәгә алейһиссалам исламның нәрсә икәнлеген аңлатуын дәвам итеп, ислам ул синең туқимус-сала, намаз укуың ди. Без моны намаз укуың дип әйтәбез инде. Туқимус-сала ул гади намаз уку гына түгел, намазны камил рәвештә, аның барлык шартларын, әркәннәрен, ваҗибатларын һәм намаз синнән таләп иткән бар нәрсәләрне дә үтәп башкару. Намазның шартлары бар. Хәзер шуларны карап китәрбез ди Шәйх Утаймин, һәм без моны киләсе дәресебездә карарбыз иншалла. Һәм шарт дип ярый монда белмим инде, без аны киләсе дәрестә әйтеп китәчәкбез. Һәм без намазның шартларын карап китәчәкбез. Шулай бик күп файдалы мәгълүматлар алачакбыз иншалла. Бигрәк тә намазның вакыты белән башлана, намаз вакыты керү, 5 вакытның намазы, сөннәт буенча 5 вакытның намазын кайчан билгелиләр, шуны карап китербез. Моны хакында инде без бер язманы куйган идек. Хәтта бер кардәш YouTube-ка да куйган аны. Шушы язмаларны YouTube-тан да танышып була. Әйе. Һәм Аллаһның рәхмәте белән киләсе дәрестә без дәвам итәрбез. Җазакумуллаһу хайран. سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وجزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.